Эфирда Татарстанның Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резидә Шамсуллина. Исәнмесез, бүгенге программада. Әлмәттә су басудан зыян күргән Орск шәһәрендә яшәүчеләргә ярдәм җыялар. Көчле язгы ташу нәтиҗәсендә шәһәрдә дамба җимерелә һәм 600-дән артык йорт су астында кала. Рухи азык һәм күңел тынычлыгы бирүче ай. Шәһәр һәм район мәчетләрендә хәйрия ифтарлары дәвам итә. Шахтерлар шәһәреннән нефтчеләр шәһәренә. Донецк Академия симфоник оркестры Әлмәткә килде. Бүген Рамазан аеның соңгы көне шәһәр һәм район мәчетләрендә хәйрия ифтарлары дәвам итә. Бу көннәрдә Кишүчат авылында да шундыйларның берсе үтте. Мәчеткә җирле халык җыелды. Алар сүзләренчә, гадәти вакытта мәчет янындагы бу бина хәйрия эшләре өчен кулланыла. Ай дәвамында мәчетләрдә җәмәгать белән тәравих намазлары укылды, ифтар мәҗлесләре оештырылды. Мисхат хәзрәт Садриев мәдрәсә бинасы 1 ел элек эшли башлаганын һәм җирле халык өчен бик кирәкле икәнлеген әйтеп узды. Бездә бу мәдрәсә һәм аш бүлмәсе авылдашлар көче белән төзелде. Бина бар иде, әмма реконструкцияләү авылдашлар ярдәме белән башкарылды. Гадәттә монда гарәп теле укытыла, дәресләргә яшьләр дә йөри. Моннан тыш бинаны волонтерлар куллана. Монда хатын-кызлар саклагыч челтәрләре үрәләр, токмаш кисәләр, сухары ясыйлар һәм хәрбиләргә җибәрәләр. Рәмзия Рәхимова Кишүчатта яши, 20 ел авыл советында эшли. Народ у нас, наши деревни, я здесь выросла, знаю свой народ, своих людей. Мин монда үстем, үз халкымны, үз кешеләремне беләм. Алар бик дус һәм бик оешканнар. Безнең авылыбызның үз төркеме бар, шунда нәрсә кирәклеген һәм кайчан килергә икәнен язып җибәргәч тә, шунда ук барысы бергә җыелып килеп тә җитәләр. Молодцы. Изге Рамазан айы яз айына туры килде. Кызу түгел, шуңа күрә ураза тотучылар бу айны җиңел кичерделәр. Субханалла. Шунчалык җиңел булды, чөнки ул җәй көннәрендә әзрәк авыррак ичәсе килә. Хәзер субханалла, бернинди авырлыгы да юк. 10 апрель көнне мөселман дөньясы ураза гаетен билгеләп үтәчәк. Ул Рамазан айы тәмамлану уңаеннан билгеләп үтелүче зур бәйрәм. Әлмәттә су басудан зыян күргән Оренбург өлкәсенең Орск шәһәрендә яшәүчеләргә ярдәм җыялар. Көчле язгы ташу нәтиҗәсендә анда дамба җимерелә, 600-дән артык йорт су астында кала. Шәһәрнең куркыныч зонасында яшәүчеләрне эвакуациялиләр. Район башлыгы Тимур Нугуманов гуманитар ярдәм җыюны оештырырга тәкъдим итә. Волонтерлык пунктын яшьләр үзәгендә урнаштырдылар. Кием салым, шәхси гигиена әйберләре, бозылмый торган азык-төлек, хуҗалык товарлары һәм башкалар. Буларның барысында Әлмәт халкы шимбәдән алып китерә. 2 көн эчендә пунктка 53 кеше килә. Инде 40-ка якын тартма әзерләнгән. Что необходимо в первую очередь собирать? Беренче чиратта нәрсә кирәк? Эчәргә яраклы суга зур кытлык бар. Бу иң мөһим нәрсә. Эчке киемнәр, футболкалар, балалар киемнәре яңа булырга тиеш, чөнки бу индивидуаль әйберләр. Гуманитар ярдәмне атна ахырында җибәрергә планлаштыралар. Ярдәм җыю пункты көн саен иртәнге 8-дән кичке 8-гә кадәр эшли. Нур психологик ярдәм үзәгендә йөкле хатын-кызлар өчен глюкофон яңгырады. Бу музыка уен коралы, аның көйләре психологик һәм физик яктан ял итәргә ярдәм итә. Глюкофонда махсус таяклар ярдәмендә уйныйлар. Чарада катнашучылар башка гадәти булмаган уен коралларында да уйнап карадылар. Очрашуда психолог та катнашты. Булачак әниләр Нур психологик ярдәм үзәгендә җыелдылар. Йөклеләр көне алдыннан хатын-кызлар өчен музыка терапиясе үткәрелде. Алар гадәти булмаган уен коралларында уйнадылар. Бу глюкофон, ул 2 кәсәдән тора, аларның берсендә яфраклар, икенчесендә тавыш чыгаручы тишекләр урнашкан. Бу уен коралында махсус йомшак таяклар белән уйныйлар. Слышите, опять мы слышим такой протяжный звук. Хатын-кызлар өчен терапияны Юлия Латыпова үткәрде. Ул 15 елдан артык психолог булып эшли. Йөклеләр ярдәм сорап сирәк мөрәҗәгать итә, әмма үзәкнең клиентлары арасында андыйлар да бар ди ул. Музыка терапиясенә эләгә алмаган һәм психолог белән аралаша алмаганнарга үзәккә шәхсән яки телефон аша мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Белгеч консультациясын йөклелек мәсьәләләре буенча гына түгел, биредә башка психологик кыенлыкларны да җиңәргә булышалар. 35 яшькә кадәргеләргә ярдәм бушлай күрсәтелә.
Шахтерлар шәһәреннән нефтчеләр шәһәренә Донецк Академия симфоник оркестры Әлмәт сәхнәсендә. Музыкантлар 20ләп әсәрдән торган репертуар һәм бер туктаусыз хәрби хәрәкәтләр шартларында тормыш итүләре һәм эшчәнлекләре тарихында алып килгәннәр. Көннең беренче яртысында артистлар матбугат конференциясе үткәрәләр, ә кич белән зур концерт бирәләр. Буйсынмаганнар оркестры программасы бер яктан юбилейларга һәм юбилярларга багышланган коллективның оешкан елына һәм композиторларга. Икенче яктан Донбасста кораллы низак вакытында һәлак булганнарга. Соңгыларын концертка килүчеләр 1 минут тынлык белән искә алдылар. Коллектив зур турнены 25 апрельдә Донецк шәһәрендә тәмамлаячак. Йөзү, армспорт, шашкы, шахмат, гер күтәрү һәм ГТО – бу авыл халкы спартакиадасы программасының бер өлеше генә. Гаилә елына багышланган 54-нче авыл спартакиадасы Габдрахман авыл җирлегендә узды. Быелгы спартакиадада авыл җирлекләреннән 26 команда катнашты. Алар өчен 8 спорт төре буенча үзара ярышлар оештырылды. Авыл спорт сөючеләре заманча бассейнда да йөздиләр, кул һәм мускул көчләрен дә сынаштылар, шашкы, шахмат уйнадылар һәм ГТО нормаларында тапшырдылар. Халык саны 1500-гә җиткән торак пунктлар арасында Миңлебай авыл җирлеге абсолют җиңүче дип табылды. Ә хуҗалар Габдрахман авылы командасы 2нче урынны яулады. 3нче урынга Түбән Мактама бистәсе чыкты. 700ләп кеше яшәүче авыллар арасында Тайсуган, Бишмунча, Новотроицк призлы урыннарга лаек булды. Сиренькина, Кама, Исмагыйль, Васильевкадан килгән спортчылар да җиңүчеләр рәтенә керде. М4 микрорайондагы шәхси йортлар ишек алларында су тора, базларында су баса, кайбер кешеләр уңышларын һәм әйберләрен коткарырга җитешә. Җирле халык шәһәр хакимиятенә проблеманы чишүдә ярдәм сорап мөрәҗәгать итә. Ял көннәрендә җаваплы хезмәтләр микрорайонда тагын да күбрәк су басуны булдырмас өчен чаралар күрәләр. Бу ташландык йортлар түгел, ярдан чыккан Зей елгасы һәм эргән сулар җирле халыкның участокларына да агып төшә. Бу видеоязманы узган атнада М4 микрорайонда яшәүчеләр төшергән. Алар токталардан сукмаклар төзегәннәр, чөнки башкача йөрү мөмкин түгел. Юллар микрорайонның тагын бер проблемасы булып тора. Монда асфальт юк, ә су аркасында юллар тоташ пычракка әверелгән. Халыкка ярдәм йөзеннән шәһәр хезмәтләре төрле насослар куллана. Аларның кайсылары бу эшне яхшырак башкара икәнен тикшерәләр. Бу хакта шимбә көнне гадәттән тыш хәлләр идарәсе начальнигы хәбәр итте. Откачка производилась мотопомпами. Суны суырту мотопомпалар белән башкарылды. Янгын насос станциясында сынап карадык. Әлегә нәтиҗәләр булмады. Хәзер техник тикшерү бара. Һәм бу проблеманы ничек хәл итү турында карар кабул итәчәкбез. Үсеш департаменты хәбәр иткәнчә, микрорайонда су суырту эшләре дәвам итә. Әлмәттә 2нче һәм сериядә 4нче матчны Нефтяник һәм Рубин командалары юбилейный боз сараенда үткәрделәр. Очрашуның беренче алкасын көндәшләр капкасына Әлмәтле Артур Бровкин кертә. Тәнәфескә кадәр Әлмәт хоккейчылары бер артлы һөҗүмнәр ясый, ләкин нәтиҗәсез. Беренче периодта уен өстенлеге хуҗаларга ешрак бирелгән булса, икенче өлештә уен тигезләшә. Барысы төп вакытның ахырында гына хәл ителә. 55нче минутта Артур Бровкин икенче алкасын кертә, ә Дмитрий Котелевский очрашуга нокта куя. Нефтяникның 3-0 исәбе белән җиңүе Әлмәтлеләргә Рубин командасы белән сериядә тигезләшергә мөмкинлек бирде. Киләсе матч иртәгә 10 апрельдә Төмәндә узачак. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.